Татар дозор шуның белән аерыла. Быел анда мәктәп укучылары гына түгел, ә төрле вузлардан студентлар да катнаша ала. Башка елларны мәктәпләрдән командалар җыелган булса, ул якынча 15-17 була иде, ә быелны заявка бирде барлыгы 45 команда һәм шуның 30-ы, якынча 30-ы сайлап алынды. Шуларның 20 24-е мәктәп һәм калганнары вузлар. Һәм шулай ук быелгы программа да башка елларныкыннан баерак дип әйтик, нокталар күбрәк, биремнәр күбрәк булды. Биремнәр алар Казанда ике теллелек турында законны тикшерү белән бәйле. Кибетләрдә, төрле кибетләрдә татар телен кулланалармы рус теле белән беррәттән. Шулай күп биремнәр креативлыкка, иҗадилыкка, тарих белән бәйле сораулар да. Волонтерлар безнең бер 150 кеше. Безнең шактый күп волонтерлар һәм аларның барысы да үзләренең эшен кертәләр. Балалар үзләре теләп катнаштылар. Инде өченче ел булгач, менә элемтә техникумы белән. Алар ишеттеләр дә, аннары инде апай шундый нәрсә бар, әйдәгез, мин әйтәм, катнашабыз. Күбрәк татар балалары шушындый милли чараларда катнашсыннар иде. Төрлечә караштагы булганнары бар, килгәндә генә автобуста ризасызлыгын белдерүчеләр дә булды. Милләт өчен көрәшүче булып болай итеп кенә йөри алмыйсыз, битләрегездәге язуларыгыз диделәр. Яшьләр яшьләрчә булырга тиеш, ләкин алар үзләренең милләте өчен көрәшергә тиешләр. Татар телен белсеннәр, яратсыннар. Катнашучылар арасында рус милләтеннән булганнар юк. Ләкин ара әзерләнгән вакытта инде алар да теләк белдерәләр. Нигә менә безне дә сез катнаштырмыйсыз, без бит татар телен теләп өйрәнәбез. Татар теле дәүләт теле булганга безне дә катнаштырыгыз диләр. Белмим, әллә күпкә, әллә бик озакка, ахыры мәңге оныта алмамын. Яңалыклар сан ягыннан гына безнең быел 3 тапкыр күбрәк кеше катнаша. Һәм инде әлбәттә ел саен аның яңалыгы шунда, без яңа ядан яңа биремнәр уйлап табабыз. Төрле иҗади биремнәр, креативлыкка, сәнгать ягына караган һәм ике теллелек әлбәттә. Нормально. Нормально отношусь. Бала тоже безнең бит инде без өйдә татарча яшәбез. Без бит инде Татарстанда торабыз. Шуңа күрә һәркем кем тора, татарча сөйләшә белергә тиеш дип уйлыйм. Весело, интересно, молодцы. Я татарка, просто плохо разговариваю. И без гомумән татар форум чараларында катнашабыз, еш булабыз һәм гомумән шушы организациягә бик рәхмәтле. Мин үзем белеп килдем интернет челтәрләреннән, ВК социаль челтәреннән, шул үз ихтыярыбыз белән килдек. Мин моннан беренче тапкыр. Миңа, ну, бик кызык иде, миңа чакырдылар мине. Тагын шулай ук җыелышсак, бик әйбәт булыр иде. Әйе, минемчә алар бик кирәк, алар патриотизмны, ну, күтәрәләр инде. Төрлесе төрле реакция бирә. Кемгәдер бу акция ошарга мөмкин, кемгәдер бу акция ошамаска да мөмкин. Русларга ошамаска мөмкин. Бу ниндидер әйбер күтәрү кебек милләтчелек сыман итеп карарга мөмкиннәр. Мавыккан, кызыккан кеше, менә мин татарча яшәм акциясен аны болай да беләләр. Шуның кысаларында татар да зур узасын да беләләр. Кем теләк белдерә, алар безгә заявка җибәрә, без өй эше бирәбез. Димәк, без һәрберсен алмыйбыз, менә мотивациясе булган, уйнарга теләп торучы кешеләрне генә алабыз. Мин татарча сөйләшәм!